Дуслар, умаш уарга өйрәтим әле сезне бүген. Умаш татар шулпалы ашларының иң тиз әзерләнә торган төрләренең берсе. Моның өчен шулпабызның күләменә карата инде йомырка алабыз. Безнең очракта бу бер генә йомыркага эшләнә торган умаш булыр. Һәм без ул йомырканы он белән әвәләп, монда инде он күбрәк кирәк була. Һәм без иләнгән уныбызны йомыркага шулай әкренләп кертә барабыз. Менә шулай тиз-тиз аны булгатырга кирәк була. Һәм карыйбыз инде анда ул бөртекләнеп, каядыр әзер булырга тиеш була. Һәм менә шулай массабыз шушы рәвешле бөртекләнгәнче без аныбызны әкренләп кертә барабыз. Менә безнең умашыбыз шушылай касмакланып, әкренләп әзер булып килә. Оның түйерләнмәсен өчен менә шулай аны әлбәттә уарга кирәк була. Күргәнегезчә бер йомыркадан менә шулай шактый гына күләмдә умаш килеп чыга безнең. Менә безнең шулпабыз әзер. Без аны хәзер әкренләп кенә шушы шулпага умашыбызны салабыз. Моны инде карап кына салырга кирәк. Сала барасың, булгата барасың, чөнки ул ешып та китәргә мөмкин шулпада. Менә безнең хәзер ашыбыз әзер булды. Аңа тәмәче генә шулай матурлык өчен укроп салып җибәрәбез, яшел укроп.